Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Гаражлар урынында мега мәктәп 34-нче комплекстагы яңа мәгариф үзәгендә бүген Чаллы мэры булып кайтты. Подъездга кергәндә бер генә егылмаганнар, 11-14 йортында яшәүчеләр баскычларның торышыннан канәгать түгел. Машина кую урыны һәм якты балалар мәйданчыгы, ишек алларын реконструкцияләү дәвам итә. Яңаша парталар, һәр сыйныфта интерактив панельләр, булар барсы да 16-нчы мәгариф үзәгендә булачак. Мәгариф учреждениесе элекеге Комсомольский кооперативы урынында 34-нче микрорайонда төзелә. Бүген Чаллы мэры Наил Мәхдиев объектта булды. Шәһәр башлыгы белән бергә анда безнең төшерү төркеме дә барды. 34-нче комплекста мега мәктәп төзелешендә эшләр зур темплар белән бара. Июль башында 16-нчы мәгариф үзәге әзер булыр дип планлаштырыла. Шуңа күрә Чаллы мэры Наил Мәхдиев укучыларның иминлеге белән бәйле барлык мәсьәләләрне хәл итүне сорады. Очень оперативно, надо быстрое решение по этой части тоже принимать. Где будет пешеходный переход? Он должен быть, наверное, регулируемый. Здесь должен быть, наверное, светофор. Напрашивается. Так, да? Пока светофор есть на перекрестке, там есть пешеходный переход. Посмотрим с точки зрения дом, школа-дом с ГИБДД в рамках БДД комиссии. Бу мәгарифи учреждениесенең һәр сыйныфында шундый интерактив панельләр булачак. Барысы да күчерелмә такталар системасында эшләнгән. Интерактив панель үзенә күрә зур компьютер. Вот с флешек нужно подключать, с мышкой нужно просто пальцем вводить, учитель может написать один текст, если такие же параллельные классы идут, сохранил, следующий урок открыл, просто листает все, что написано, уже даже заново писать не нужно. Мәгариф учреждениесенең тагын бер яңалыгы Базаров парталары. Алар җәрәхәтләнгән һәм утыра алмаган балалар, шулай ук гиперактив балалар өчен каралган. Первоклассник, когда приходит, они сидеть не могут. Он вот так садится. Целые 10 минут он может сидеть. Вот так он сидит. И активно может встать, стоя. Да, и он активный, он не может сидеть 45 минут. Мәгариф үзәгенең беренче елында биредә беренчедән 7-нче сыйныф укучылары белем алачак. Май уртасында ата-аналардан гаризалар кабул итү башланачак. Приказ о территориальном закреплении у нас по данному образовательному учреждению мы планируем внести изменения на следующей неделе. То есть это не только 34-й, это близлежащие микрорайоны и Чаллы-Яр в том числе, и часть домов 36-35 комплексов планируется. Укучылар мега мәктәптә бу елның 1 сентябреннән үк белем ала башлаячак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмир Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 11-14 йортында яшәүчеләр баскычларының торышыннан канәгать түгел. Аларда бик күп ярыклар барлыкка килгән һәм егылып төшү очраклары да күп булды дип белдерә биредә яшәүчеләр. Коммуналь хезмәткәрләргә мөрәҗәгать итүнең файдасы булмаган. Тулырак безнең сюжетта. Вот видите, что творится, и вот какая дырища. Тишек баскыч 11-14 йортында яшәүчеләрнең төп проблемаларының берсе булып тора. Светлана Пермякова күп катлы йортта инде 40 ел яши, әмма мондый хәлне беренче тапкыр күрә. Пенсионерлар һәм балалы әниләр баскычта бер генә егылмаган. Идарәче компания берничә ай инде гаризаларга игътибар итми ди Чаллылы. Они говорят, в разработке, третий месяц, все в разработке, это быть не может. Самый край срок это 30 дней, а это с марта месяца. А мастер вам что отвечал? А мастер в 16-м комплексе, Наталья ее зовут, она ответила, я не знаю, что делать. Если мастер не знает, что делать, тогда что? Баскыч тишекләреннән зыян күрүчеләр биредә яшәүчеләр генә түгел. Җыештыручы Надежда Юринова сүзләренчә, җимерелгән баскычларны чистарту күпкә авыр. Гравий нет, это же асфальт раскрошился. И неудобно ни зимой, ни летом. Вот оно сыпется сюда, я сметаю вон на ту сторону. Рәмжилстрой идарәче компаниясында безгә 11-14 йортында керү баскычлары буенча ремонт эшләре 12 майга планлаштырылган дип хәбәр иттеләр. Айзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабандова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Машина кую урыны һәм якты балалар мәйданчыгы. ГЭС бистәсенең 10-70 йортында яшәүчеләрнең хыяллары чынга аша. Йорт яны территориясен безнең ишек алды республика программасы буенча төзекләндерәләр. Хәзер ремонт эшләре нинди этапта? Безнең материалдан белерсез. Ишек алдын төзекләндерү эшләре тулы көченә бара. 1-4 подъездлардагы тротуарлар бетонланган, бордюрлар урнаштырылган, тиздән асфальт җәеләчәк. Шулай ук балалар мәйданчыгы әзерләнгән. Чаллылар ишек алдындагы яңартуларга бик шат. Нравится то, что работы идутся не глобально разруха, а поэтапно.
Это уже хорошо. И очень мало неудобств жителям. Все предусмотрено с этой точки зрения. Это хорошо. Изменения есть. Мне главное, чтобы дорожки были, чтобы машины, а то дети с колясками, женщины с колясками идут, а так все нормально. Тут прекрасная детская площадка будет детям где поиграться. Парковочные места вот увеличились, есть куда машину будет оставить. Вот так, изменениями очень довольны, да, в принципе, в целом. Хәзер 14-17 подъезд янында эшләр бара. Йорт совет рәисе сүзләренчә, биредә 40 урынга исәпләнгән иң зур парковка, шулай ук бер спорт һәм 2 балалар мәйданчыгы булачак. Какие-то моменты мы все равно урегулировали, где-то оставили так, как было проектом предусмотрено, а где-то мы поменяли некоторые вещи. Вот. Это были, конечно, небольшие разногласия, но пришлось, в общем-то, собираться 5 раз. Валентина Ляпа билгеләп үткәнчә, ишек алды төзекләндерү эшләре инде 1 айдан артык бара, ә август айында аны тәмамларга планлаштыралар. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Кыяр, карбыз, җиләк һәм чәчәкләр Чаллыда үсентеләр сатыла башлады. Салкыннар сатуга тәэсир иттеме? Узган ел белән чагыштырганда продукция бәяләре үзгәрдеме? Бу сорауларга җавапларны безнең материалда белерсез. Он не посынкуется, но идет пот. Галина Красникова өчен бакча сезоны ел сайын үсентеләр сатудан башлана. Барлык продукцияны хатын-кыз шәхси секторда үстерә. Язгы салкыннарга карамастан бу сезонда сату яхшы бара дип бүлешә бакчачы. У людей замерзло, приходят второй раз. Конечно, нам их немножко жалко. Те, кто поторопились, вот, погода ведь непредсказуемая, вот так получилось. А так нет, берут очень хорошо. Мы довольны, и продажами очень довольны. Бу сезонда бәяләр бик аз гына артты ди сатучылар. Кайбер продукцияның бәясе 10-15 сумга кыйммәтләнгән. Помидор уртача 50 сумга төшәчәк, җиләкнең бәясе 70-100 сумга кадәр. Мы как-то на цену уж не смотрим. На качество смотрим. Стоимость, нормальная, средняя, как в прошлом году и позапрошлый год также они стоили. Подорожало. И солидно подорожало. А насколько, например? Допустим, процентов на 20, некоторые даже на 30. Сельдерей бер стакан өчен 40 сумга, чәчәкле кәбестә бер тамыр өчен 20 сумга төшәчәк. Ләкин яхшы уңыш өчен сатып алу һәм аны утырту гына җитми, үсентеләр дөрес карауны таләп итә дип белдерә сатучылар. Обработка клубники весной в равных количествах: йод, нашатырка, нитроамофосский стакан. Это смесь, наводится смесь дремучая, и этой смеси 2 стакана еще на 10 литров воды. И после полива клубники на каждый кустик по 1 литру. Это не едят ни листья, ничего, вот такая подкормка. Әмінә бурышка атнага бер тапкыр гади су сибү җитә, помидорга атнага 2 тапкыр. Шулай ук бакчачылар чәчәкләргә бор кислотасы сиптерергә киңәш итә. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 15 по 20 мая. ТЦ Грин, 1 этаж. Остановка Глобус. Бесплатный осмотр на близорукость для детей и школьников. Телефон 8 917 397 79 72. Стройснаб Регион расширяет ассортимент. Предлагаем кирпич керамический для облицовки фасадов. Различная цветовая гамма. Большой выбор производителей. Отгружаем напрямую с завода. Телефон 75 00 65.